Нәрсә өчен безгә дин тотып яшәргә кирәк? Намаз укымыйча гына яшәп булмыймыни? Ураза тотмыйча гына яшәп булмыймыни? Аллаһка ышанмыйча гына яшәп булмыймыни? Була нишләп булмасын? Кешеләр бит яшиләр. Хайваннар да яшиләр. Хайваннар да яшиләр. Алар дагын туалар. Алар дагын балалар булдыралар. Нәсел калдыралар. Кайберләре оя, йорт сала шулай бит инде. Һәм үлеп китәләр. Әмма дә ләкин без адәм баласы хайваннар шикелле түгел. Адәм баласы аерылып тора. Һәм адәм баласының төп максаты бар. Ни өчен ул бу дөньяга килде? Ни өчен без бу дөньяга килде? Безнең күңелдәге фитри иман шушыны эзли. Нәрсә өчен? Нәрсә өчен мин яшим монда? Үлгәннән соң нәрсә була? Үлдем дә биттеме? Яки алай гына түгелме? Минем изгелек кылсам нәрсә була? Яманлык кылсам нәрсә була? Бу әйберләр өчен җавап бирәсе буламы, юкмы? Менә мондый сорауларга әлбәттә аны наука, фән җавап бирә алмый. Фән җавап бирә нәрсәне беләсезме? Фән җавап бирә ул менә булган әйберне. Менә ул мисал өчен табиблар кешенең тәнен өйрәнәләр. Аның кан йөрешен, үпкә, бавыр булсын, агзаларны алар өйрәнәләр, беләләр. Ләкин аларны ни өчен, ничек шулай булган? Кем аны шулай итеп бар иткән? Диңгездәге балыклар ничек шулай алар? Каян шулай килеп чыккан? Тау куышлыктагы җәндекләр ничек яшиләр? Кем аларны шулай иттергән? Алар аңар җавап бирә алмыйлар. Алар аңар җавап бирә алмыйлар. Алар өйрәнәләр булган әйберне. Һәм шуңа карап, мәсәлән, без төрле әйберләр уйлап чыгарабыз. Бу телефоннар булсын, төрле җиһазлар булсын, нәрсәдән уйлап чыгаралар? Җир астыннан нефть чыга, таулардан җир астыннан ташлар, яки төрле асыл ташлар булсын, яки тимер булсын, яки башка төрле матдәләрне чыгаралар. Ничек ул шулай? Кем шулай куйган аны? Ник бер төрле җир берсендә бар, башка җирдә юк? Менә моңар алар җавап таба алмыйлар. Кем җавап таба ала? Җавап таба ала динне белгән кеше. Аллаһ Тәгаләне таныган кеше. Хәтта шундый бер тапшыру тыңлаганым булды. Путин, Рәсәйнең дәүләте бит инде, җитәкчесе очраша студентлар белән. Шундан студентлар аннан сорыйлар. Сезнең тарихта беләсе килгән ачышлар яки беләсе килгән вакыйгалар бармы? Әйе, бар дип әйтә. Шуның берсе ди, бу дөньяның башы ди. Шуннан дип әйтә, безгә ди Академия науктан килделәр ди лекция сөйләргә. Бер профессор фән буенча сөйли инде. Шуннан мен сорау бирдем ди. Башы ничек? Башы кая? Бу безгә түгел, бу ширкәүгә дип әйтте. Ягъни моңар җавап бирә фақат дин. Ничек башланды? Дин җавап бирә. Һәм биткәч нәрсә була? Ансында дин җавап бирә. Менә без яшибез шушы туабыздагын үләбез, шушы аралыкта яшибез. Әгәр дә җавап бирәсе булмаса, яшәдән дә биттен булыр иде. Менә совет чорында, динсезлек вакытта кешеләрне шулай итеп яшәттеләр. Хәзердәге кешеләргә шушы әйберне сеңдерәләр. Яшьләргә вот технология алга китте, дингә бәйле түгел. Син яшә. Бер нинди әхлакый кыйммәтләргә карама. Яшәүне бир. Ләкин без күрәбез нәрсәгә ул алып бара. Нәрсәгә ул алып бара, без аны күрәбез. Әмма дә ләкин дин юк. Ул сине өйрәтә. Ул сине өйрәтә. Син каян бар булдың? Шуңа күрә Коръәндә зикр ителә, атабыз Адам, анабыз Хава. Ничек итеп кешелек башланды? Һәм Коръәндә зикр ителә кыямәт көне.
Җәннәт һәм җәһәннәм нәрсә булып бетәчәк. Менә шушында бөтен нәрсә дигән ачыклана. Әгәр дәгән без үзебезгә җавап табасыбыз килсә, шушы. Башы билгеле, ахыры дагын билгеле. Ә без үзебезне шушы нуктада гына икәнебезне, шушының белән генә хәл итәбез икән, бу дөрес түгел. Дөрес түгел. Ягъни без теге озын башыда ахырда күренмәгән бау булса, һәм шунда бер, мәсәлән, бер билге куйсан, бау узын, ләкин без шушының бер өлешендә генә. Әдин безгә аны бөтенесендә генә күрсәтә. Шуңа күрә берәү әйтергә мөмкин. Ә кайдан алдың син бу әйберләрне? Ник син безгә җәннәт турында сөйлисең? Ник җәһәннәм турында сөйлисең? Каян алдың? Бәлки аны кеше уйлап чыгаргандыр. Бәлки аны әби бабайлар әкиятедер. Мәккә мөшрикләре әйттеләр бит, әсатирул әүвәлин диделәр. Алдангыларның әкиятләрен сөйли безгә Мөхәммәд пәйгамбәр дип әйттеләр, саллаллаһу алейхи ва саллям. Юк. Аллаһ Тәгалә безгә бирде дәлил. Ул да булса Коръән Кәрим. Коръән Аллаһның сүзе. Аллаһның сүзе икәнен каян беләбез? Кайдан безгә Аллаһның сүзе икәнен аны танып була? Аллаһ Тәгалә Коръәндә әйтә: "Санурихи аятина фил афaqi ва фи анфусихим хатта ятабайяна аннаху ал-хaq." Без күрсәтербез кешеләргә үзебезнең билгеләребезне уфукларда, кешенең як-якларында. Һәм кешенең үзендә үлеп караган кешегә фән буенча анда мөгъҗизалар күрсәтелер. Хатта ятабайяна аннаху ал-хaq. Ачыкланганчы бу Коръән хак икәне. Коръән хак икәненә ышансан, Аллаһның хак икәненә ышанасың. Карагыз аны. Әле узган гасырда гына 70нче елларда, 1970 елларда гына ачыкланды, ничек итеп ана карынында бала үсә. Нинди этаплар аша үтә? Зародыш халәтендә. Әмма дә ләкин Коръәндә ул 1400 ел элек язылган иде инде. Аллаһ Тәгаләне бәйнә аңлатып бирде. Ничек итеп ана карынында бала үсә? Коръәндә ул әйтелгән. Мөхәммәд пәйгамбәр аны кайдан белә ала? Саллаллаһу алейхи ва саллям. Шүлдә яшәп, медицина шундый хәлдә каян белә ала аны? Әгәр дәген аны шушы безне бар итүче Аллаһ Тәгаләгә хәбәр итмәсә. Шулай ук узган гасырда гына ачтылар тауларның тамырлары бар икән. Таулар алар биек булса, шуны биеклектә хәтта тирәнрәк аскадагын тамыр икән. Нәрсә өчен? Җир нык булсын өчен. Аллаһ Тәгалә Коръәндә әйтә: "Без аларны казык шикелле кадаклап куйдык" дип әйтә. Тауларны казык дип чагыштыра. Без бит тауны өстен генә күрәбез. Аллаһ Тәгаләне казык ди, селкенмәсен өчен җирләр ди. Бу Аллаһ Тәгаләнең Коръәндә әйтелгән мөгъҗизасы, аны фақат ачтылар. Кайчан? 20нче гасырда. Диңгез турында һәрберебез беләбез. Марajal bahrayn yaltaqiyan baynahuma barzakh la yabghiyan дип әйтә Аллаһ Тәгалә. Ике диңгез кушылмый ди. Без алар арасына пәрдә куйдык, кушылмасын өчен дип әйтә. Ягъни диңгездә шундый җирләр бар, берсе бер төсле, аерылып тора. Берсе, ягъни аның температуралары төрле элементларында аерылалар. Ягъни Коръәндә Аллаһ Тәгалә Мөхәммәд пәйгамбәр аны бер кашында күрмәде, белмәде дәген. Галәм кешеләре дә белмәделәр, хәтта ачылганчага хәтлек 20нче гасырда. Ә Коръәндә ул бар. Шуңа күрә уйлаган кешегә бу дәлил Коръәннең үзеннән үзе килгән әйбер түгел икәнен. Коръәнне бу галәмне кем бар итте? Шул аны иңдерде Мөхәммәд пәйгамбәргә. Шуңа күрә без бит барыбыз да беләбез. Иман китерүче кеше нәрсәгә ышана җәмәгать?
Әйтегез миңа, безгә иманның өркөне ничә? Иманның өркөне ничә? 6. Шулай бит инде. Аллаһ Тәгаләгә ышану, фәрештәләренә ышану, китапларына ышану, пәйгамбәрләренә ышану, кыямәт көненә ышану һәм тәкъдирнең яхшысы һәм яманы Аллаһтан булуына ышану. Кайбер китапларда "Вал бахси баъдал маут" дип билә, үлемдән терелүгә ышану дип ул инде кыямәт көне эченә кергән. Карагыз аны. Ни өчен без шушы иманның 6 баганасына ышанырга тиешлебез? Әлегә мин сезгә аңлаттым Коръән турында. Чөнки хәсрау турга мөмкин. Син безгә каян алдың кыямәт көнен? Каян алдың син безгә җәннәт җәһәннәмне? Ник без аңар ышанырга тиешле? Мин әле генә дәлилләр китердем. Берничә генә дәлил, аның мисалы бик күп, Коръәннең мөгъҗизаларында дәлилләр бик күп. Әгәр дә кеше шуны кабул итсә, чынлап та Коръән Аллаһтан ингән китап дип ышана икән, карагызга бәйләнешне. Аллаһ Тәгаләдән Җәбраил фәрештә аша Мөхәммәд пәйгамбәргә Коръән инде һәм хәбәр итте кыямәт көне турында. Бер-берсенә бәйлеме? Кыямәт көне турында хәбәр килде Коръәндә Мөхәммәд пәйгамбәрдән, пәйгамбәр бит ул. Фәрештә аша һәм Аллаһтан. Әгәр дә кеше берәрсенә ышанмаса, мин фәрештәләргә ышанмыйм дип әйтә икән, инде син чылбырны өзәсең. Инде син чылбырны өзәсең. Мин пәйгамбәрләргә ышанмыйм дип әйтә икән, чылбыр өзелә. Менә шуңа күрә без динебез буш әйбер сөйләми. Булган әйберне сөйлибез. Кыямәт көне турында әйтәбез икән, безнең дәлилебез бар. Кыямәт көне турында Аллаһ Раббыбыз Коръәндә әйтте. Коръәндә әйтте. Шулай булгач, Коръәндә Мөхәммәд пәйгамбәргә инде Мөхәммәд пәйгамбәр тарихи билгеле шәхес. Ниндидер легенда түгел. 671 елны дөньяга килде. Гарәп ярымутравында яшәде. Һәм ислам дине таралды. Безнең Болгар җирлегенә ислам дине килеп җитте. Моны бер кеше инкар итә аламы? Бабаларыбыз ислам динендә булганны бер кеше инкар итә аламы? Юк бит. Ислам дине булды, һәм аны алып килде Мөхәммәд пәйгамбәр саллаллаһу алейхи ва саллям. Шуңа күрә без аңар ышанабыз. Һәм ул Җәбраил фәрештә аша аңар килде вахи. Килде вахи һәм Аллаһ субханаһу ва тааля аны хәбәр итте. Ягъни, карагыз аны. Әгәр дә Коръән килмәсә, кеше Аллаһны таный алыр идеме? Таный алыр иде. Чөнки Аллаһ Тәгалә безнең кешегә пәйгамбәрбез әйтте саллаллаһу алейхи ва саллям: "Куллу мәулудун юладу галал фитра." Һәр бер бала дөньяга килгәндә фитри иман белән дөньяга килә. Ләкин аны әтияниләре, я мәҗүси, я насрани, я яһуди шулай итеп үстерәләр диде. Фитри иман белән дөньяга килә. Шуңа күрә, әгәр дәген яңа туган бала бер кешедә тәэсир итмәй торган җирдә үсә икән, бер нинди мәгълүмат килми аңлар. Ул йөрәгеннән таныячак бу галәмнең хуҗасы бар икәне. Авыр булганда ул кулларын күтәреп Аллаһка ялварачак. Аллаһтан ярдәм сораячак, чөнки аның күңеле, фитраты шуңар алып бара. Шуңа күрә әйтәләр бит, теге окопларда һәм самолет теге нитә башласа, ышанмый торган кеше калмый дип. Бөтенесе ниндидер көч күктән яки өстән ниндидер көч-куәткә өмет итә, шулай бит. Курыккан вакытта кеше ниндидер көчкә өмет итә. Бу чөнки кешенең табигатендә бар бу. Кешенең фитри иманы, табигаты шундый. Шуңа күрә кеше асылда фитри иман белән дөньяга килә. Ләкин аны ничек тәрбиялисен, менә шул тәрбия аны тәэсир итә. Менә совет чорында, кайчан дин тыелган вакытта, мәктәпләрдә, башка вакытта шушы динсезлек тәрбиясе сеңдерелгәч, әлбәттә халык шуның белән тәэсирләнде. Һәм менә бик авыр хәзерге вакытта менә шул тәэсир белән тәэсирләнгән кешеләргә әлбәттә фикерләргә җиңел түгел.
Әмма дә ләкин кичкенәдән сине үстерсәләр, Аллаһ Тәгаләгә шанып, Аллаһка шанып үссән, әлбәттә ул вакытта җиңел. Җиңелрәк туры юлны табырга. Әмма дә ләкин барбыр, кешенең акылы бар. Кеше фикер йөртергә тиеш. Һәм кеше хаклыкны эзләргә тиеш җәмәгать. Хаклыкны эзләргә тиеш. Әгәр дәген кеше эзли икән, кызыксына, уйлана, фикерли, Аллаһ Тәгалә аңар ача. Менә монда әгәр дәген кеше мәчеткә йөрми ди мисал өчен. Мәчеткә йөрми, җомга намазларына йөрми, намаз укымый. Бу кешегә ничек итеп үзгәреп була? Ничек итеп намаз әһленнән булып була? Әлбәттә, беренче чиратта кеше уйланырга тиешле. Менә мин бүген сөйләгән сүзләрдә, әлегә сөйләгән сүзләрдә ни өчен мин яшим? Үлгәннән соң нәрсә була? Кая барачакмын мин? Һәм менә буларга җавап барсы дагы Коръән Кәримдә. Коръән Кәримдә Аллаһ Тәгалә әйтә: "Афа хасибтум аннама халакнакум габаса ва аннакум илейна ла турҗагун?" Сез уйлыйсызмы? Без сезне уйнап кына бар иттек. Һәм кире кайтмассызмы дип? Ягъни без кире Аллаһка кайтачакбыз. Мәйтне күмгәндә кайберләребез дуга укый. Коръән аяты: "Минха халакнакум ва фиха нухидукум ва минха нухриҗукум таратан ухра." Аллаһ Тәгалә әйтә: "Без сезне шушы балчыктан бар иттек. Шушыңар сез кайтасыз, һәм шуннан кире тирилеп чыгачаксыз" дип әйтә. Ягъни Аллаһ Тәгалә кире тирилтәм диде. Шулай булгач, кире Аллаһка без кайтачакбыз. Әмма дә ләкин кемдер әйтергә мөмкин, мәсәлән, бар бит инде имтихан бирәләр. Еге бирәсе бар, агы бирәсе бар. Күп балалар аның өчен борчыла инде. Әзерләнә, тырыша. Кайбер кеше, барбыр, биремен әле дип кул селтәргә мөмкин. Гадәттә андый кул селти торган баланы калдырмыйлар инде, сразу 9-дан соң узатырга тырышалар мәктәптә. Ләкин барбыр булырга мөмкин шундыйлар дагы. Ярар. Иң беренче алыйк шушы егыга әзерләнгән балаларны. Алар нишләр? Тырышалар, әзерләнәләр, биргә тырышалар, чөнки яхшы нәтиҗәгә биреп, яхшы уку йортына керергә аларның теләкләре, максатлары бар. Кемдер бирә алмаса, ярар уку йортына керә алмады, әмма дә ләкин аның белән ул бу дөньяда бетмәде, халак булмады. Барбыр нәрсә булса да кулына тоттырып аны чыгаралар. Кагаз булса да биреп чыгаралар. Ул шуның белән яши ала. Яши ала. Берәү сөйли бит. Мине ди мәктәптә ди барбыр ниттеләр инде ди. Билге куеп та чыгарып җибәрделәр, бер кагаз белән чыгарып җибәрделәр ди. Аллаһка шөкер яшәдем дип әйтә. Яшәп була. Яшәп була. Әмма дә ләкин җәмәгать ахирәттә алай түгел бит. Ахирәттә безнең куйган законнар түгел. Ахирәттә Аллаһның законнары. Аллаһ Тәгалә Коръәндә әйтә: "Афанaj'алил муслимина кал-муҗримин ма лакум кайфа тахкумун?" Без имансыз кешеләрне, бузыклык кылган кешеләрне һәм иман китереп изге гамәл кылган кешеләрне тигез кылыкмы? Ма лакум кайфа тахкумун? Сез ничек итеп хөкем итәсез дип әйтә. Тигез булмаячаклар ди. Кемдер иман китерде, үзенең Раббысын таныды, аңар Аллаһ ризалыгы өчен изге гамәлләр кылырга тырышты. Кемдер аңар игътибар да итмәде. Кыямәт көнендә тигез булмаячаклар. Аны без үзебездәген бу дөньяда аңлыйбыз. Мәсәлән, ике кеше каядыр эшкә килделәр. Һәм әйттеләр аларга: "Менә сезгә шушы эшне, мәсәлән, мисал өчен, шушы эшне эшләп бетергә бер ай эчендә." Шуның берсе килде, көне-төне эшли, икенчесе килеп тә карамады.
Яки күренеп китә иде, бер нәрсә эшләмәде, бармак та сукмады. Аяхыры җиткәч, буларның икесенә тигез итеп хезмәт хакын бирәләр. Бу гадел булыр идеме? Әлбәттә, теге кешегә ул гадел булмас иде. Ничек инде ул бармак та сукма, без аны үзебез дә бу дөньяда күрәбез. Бу гаделсезлекне без бу дөньяда күрәбез. Һәм аны үзгәртә алмыйбыз. Бу дөньяда без күрәбез бик күп гаделсезлекләр. Ләкин бөтенес күрәбез, гадел булмаган хөкемнәрне дә күрәбез. Шуңа күрә кыямәт көне була. Кыямәт көне була, һәм анда Аллаһ Тәгалә гадел үлчәүләрне куячак. Бер бөртек тузан бөртеге кылган изгелек тә югалмаячак. Тузан бөртеге хатлык кылган гынах тагын, начарлык тагын югалмаячак. Үлчәүгә куелачак. Үлчәүгә куелачак. Гамәл дәфтәрләребез каршыбызга кулга биреләчәк. Җәннәт әһелләренең уң яктан биреләчәк. Җәһәннәм әһелләренең сул яктан артларыннан биреләчәк. Алла сакласын. Анда бер нәрсәне төшереп калдырмадык дип әйтә Аллаһ Тәгалә. Ла нугадиру минхум кабирatan ва ла сагира. Бер нәрсәне дә төшереп калдырмадык. Шул вакытта кеше күрәчәк. Нәрсәләр кылып ул яшәде? Кемдер әйтергә мөмкин, ничек инде шулай бөтен нәрсә дә күренә? Хәзерге заманда ул авырмы? Видеокамералар булган җирдә ул авырмы? Кешенең бөтен нәрсәсен яздырып барырга авыр түгел бит. Без аны күрәбез хәзерге вакытта. Леки вакытта бәлки агына бетермәгәннәрдер кешеләр. Ничек инде фәрештәләр бөтен нәрсәне язып баралар. Без хәзерге вакытта күрәбез. Камералар 24 сәгать буе яздырып торалар. Эшкә килгән кешеләрне, киткән кешеләрне, эштә нәрсә эшләгән, хәтта кайберләре эшенә куеп чыга камералар. Эшчеләр эшлиме, юкмы? Карарга тик утырмыйлармы? Эшләмәсәләр шалтырата башлый. Ничек сез анда дип. Бар шулай. Контрольдә тоталар. Шуңа күрә бу бер нәрсәдәген авыр түгел Аллаһ Тәгаләгә. Аллаһ Субханаху ва Тәгалә барсындагын язып бара. Һәм Коръәндә Аллаһ Тәгалә шуның турында әйтә. Ва нактубу ма каддаму ва аthарахум. Без сезнең кылган гамәлләрегезне һәм калдырган гамәлләрегезне язабыз дип әйтә. Һәм барсындагын бер китапта бөтенесен язып куйдык дип әйтә. Шуңа күрә бездән нәрсә сораласын җәмәгать? Шулай булгач, әгәр дә генә мин сөйләгән әйберләрдән аңлашылса, бездән нәрсә сорала? Бездән сорала бер әйбер. Ул да булса, Аллаһ Тәгаләне Раббым дип танырга. Без Аллаһның куллары. Безнең Раббыбыз Аллаһ. Шуңа күрә без әйтәбез: Ла илаха илляллаһ Мухаммад Расулуллаһ. Аллаһтан башка гыйбадат кылырга лаеклы зат юк, һәм Мөхәммәд пәйгамбәр Аллаһның илчесе дип әйтәбез. Шушы иман китереп, Аллаһ Раббыбызны таныйбыз. Аллаһ Раббыбызны таныйбыз. Ягъни, син иң беренче ышануын бөтен йөрәгем белән бөтен галәмнең патшасы Аллаһ Тәгалә дип иман китерәсең. Аннары Аллаһ Тәгаләне таныгач сорау туа. Аллаһ Раббыбыз безгә нәрсә кушты? Нәрсә кушты? Мөхәммәд пәйгамбәр нәрсә кушты? Аллаһка буйсынырга, итагать итәргә кушты. Бер вакытны пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва саллям Мугаз ибн Джабал исемле сахабага әйтә: "Атадри ма хаккуллаһи алал гибад ва хаккул гибади алаллаһ" дип әйтә. Син беләсеңме дип әйтә? Кешеләр Аллаһ каршында нинди бурычлары бар? Менә нәрсә Аллаһ Тәгалә кешеләргә йөкләде? Һәм Аллаһ Тәгалә үзенә нәрсәне бурыч итеп алды? Ул әйтә, Аллаһ Тәгалә илчесе, Аллаһ һәм аның илчесе яхшырак белә дип әйтә. Шуннан соң пәйгамбәрбез әйтә, кешеләрнең бурычы Аллаһ Тәгаләне танып,
bir аңар гына гыйбадат кылу. Һәм әгәр дә кешеләр шуны эшләсәләр, Аллаһ Тәгалә үзенә бурыч итеп алды, аларның гөнаһларын гафу итеп, җәннәткә кертергән. Җәннәткә кертергән. Ягъни безнең бурычыбыз Аллаһ Тәгаләне танып, аңар гыйбадат кылу. Аллаһка гыйбадат кылу ничек була? Без хәзер киләбез, кеше Аллаһ Тәгаләне таныгач, безнең исламның 5 багынасы бар. İslamның 5 багынасы бар. Нәрсәгә, менә мин сезгә әле генә аңлаттым, иманның 6 багынасы ничек бер-берсенә бәйле. Тәкъдиргә шану ул безгә тормышны җиңеләйтер өчен. Чөнки әгәр дәген кеше тәкъдиргә шанмаса, ул бик каты үзен халак итә. Берәр кайгы булса, ник булай эшләдем микән, ник булай булды микән, ник булай булды микән дип үз-үзен битереп ул югалта. Без кайчан шанабыз? Буласа ибер булган, Аллаһтан узмыш юк, Аллаһ Тәгалә шулай язган дип шанабыз икән, ул безгә җиңеләйтәчәк тормышыбызны. Ләкин исламның 5 багынасына килгәндә ничек? Исламның 5 багынасы. Аллаһ Тәгалә безгә иң беренче иман китергә кушты. Аннары икенчесе 5 вакыт намаз, өченчесе байлыгы булган кешегә закат, дүртенчесе Рамазан айында ураза тоту, һәм 5-нчесе гомердә бер тапкыр мөмкинчелеге булган кешегә хаҗ кылу. Бу 5 багына. Әлбәттә башка изгелекләр дә бар. Башка бурычлар да бар, ләкин шушы 5 багынага тукталып китик әле җәмәгать. Аллаһ Тәгаләне таныганнан соң, менә син күңелең белән ышандың, бу галәмнең хуҗасы Аллаһ Тәгалә. Нәрсә белән күрсәтәсең? Хәзер син, менә уйлап кара, син шушыңа ышандың, синең тормышың бара. Син юл буенча барасың. Без әйттек, ахыргы нәрсә дидек? Җәннәт яки җәһәннәм, шулаймы? Менә без юлдан барабыз. Аллаһ Тәгалә бар итте, шуннан барабыз, һәм ахыргы этап җәннәт яки җәһәннәм. Ләкин шушы җәннәт яки җәһәннәмне biz кайда эшлибез? Шушы дөньяда исән чагыбызда. Исән чагыбызда эшлибез. Менә без хәзер тормыш итеп алып барабыз. Без яшибез, иртә белән торабыз, эшебезгә барабыз, эшлибез, хайваннарыбызны карыйбыз, ашыйбыз, эчәбез, балаларыбыз, гаиләбез, кич җитә, ятып йоклыйбыз, шулай итеп безнең тормышыбыз бара. Менә шушы тормыш барганда Аллаһ Тәгалә безгә бурыч итеп куйды. Безнең бәйләнешебез Аллаһ белән бергә булыр өчен. Безнең йөрәкләребез шайтан юлына кирип китмәс өчен Аллаһ Тәгалә безгә бурыч итеп куйды 5 вакыт намазны. 5 вакыт намаз. Җәлил хәзрәт шулай мисал китерә иде. Әгәр дә кемнедер экспедиция итеп җибәрсәләр тайгага ди, яки космоска булсын, ул көнгә 5 тапкыр элемтәгә чыга икән, үзәк белән бу кеше исән сау дип, аның белән шалып торалар, шулай бит инде. Ягъни безгә Аллаһ Тәгалә үзе белән элемтәне куйды көнгә 5 тапкыр. Көнгә 5 тапкыр без Аллаһка намаз укыйбыз. Шушыны үтибез һәм Аллаһ белән элемтәбезне тотабыз. Пәйгамбәрбез әйтте: "Тагәрраф илаллаһи фир-раха, ягърифка фи-шидда." Рахат вакытта Аллаһ белән элемтәнне тот, ул сиңа авыр вакытта онытмас, сиңа ярдәм итәр дип әйтә. Авыр вакытта. Шуңа күрә Аллаһ Тәгалә безгә 5 вакыт намазны фарыз итте. Ни өчен кирәк ул безгә? Безнең җаныбыз Аллаһ белән элемтәдә булсын өчен. Ләкин шайтан бар, нәфис бар, ялкаулык бар. Нишләтә? Укымыйм әле. Ялкауланам әле. Пенсияга чыккач укырмын әле. Бар бит шундый кешеләр. Гел кичектереп баралар. Ләкин Аллаһ Тәгалә куркытты. Фарыз итте. Фарызны үтәмәү ул бик зур гынах. Фарызны үтәмәү зур гынах. Шуңа күрә кеше куркып булса дагы үтәсен диде. Чөнки үтәсә, шушы юлдан барырга аңар җиңел була.
Жеңіл була. Менә мәсәлән, врач кушты да ниндидер дару. Ул тәмсез. Шәсе килмей. Ләкин сиңа әйтсәләр, әгәр дә шуны эчмәсән, үләсен дип әйтсәләр, кеше тәмсез булса дагын, ничек тә булса, тырышып булса да, бөтен көчен җыеп булса дагын, үтәргә тырыша, чөнки яшисе килә бит әле. Аллаһ Тәгалә әйтте, намаз укымасаң җәһәннәмгә керәсең. Чөнки кыямәт көнендә иң беренче соралган әйбер намаз диде. Кыямәт көнендә иң беренче соралган әйбер намаз дип әйтте. Намаз кабул булса, башка гамәлләр дә кабул диде Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи ва саллям. Шуңа күрә 5 вакыт намаз ул мусульманның бурычы. Мусульманның бурычы. Шуңа күрә кеше моны аңлап намазга адым ясарга тиешле. Беренче адымын ясарга тиешле. Укый алмасаң, мәчеткә кил. Җәмәгать белән бер. Әле менә бер абый белән сөйләшеп утырдык. Рашида абыстай да мәрхүм. Рашида абыстай инде нәрсәдер эшләгәндә, инде күргәндә, ник син намаз укыйсыңмы дип сораган. Юк дигән. Ничек инде укымыйсың? Кил әле монда дип. Минем эшем бар. Юк, эш качмый ул дип. Шуны үгет насихат кылган. Аннары намаз вакыты кергәч, бас дигән, инде Госман хәзрәтләрнең башлар белән мин белмим дигән. Ятта тор инде дип әйткән. Белмәсән бер нәрсә белмәсән дигән. Шулай итеп өйрәнәсең җәмәгать. Шулай итеп өйрәнәсең. Беренче вакытта ятасында торасың, икенче вакытта аңлап эшлисең. Аннары намазның тәмен табасың. Менә бар шундый кешеләр 70 яшьтә намазга бастылар, минем бер туган туры килә. Ник мин намазсыз йөргән икәнмен дип әйтә. Ник мин баштарак намаз укымаганмын икән дип, бөтен кешеләр шуны сөйләп йөри. Намаз укыгыз дип әйтә. Коръәнне укыгыз ди. 70 яшьтә кеше шуны аңлады. Ягъни кешегә соң түгел. Ул зур нигъмәт җәмәгать. Кайчан син башыңны сәҗдәгә китәсең. Раббың белән илемтәт кырасың. Ягъни кайбер галимнәр әйтә бит, кайсы патша сиңа көнгә 5 тапкыр кирегә рөхсәт бирә. Менә президент каләгер өчен кешеләр кирә алмыйлар. Сөйләшеп тә кирә алмыйлар. Аллаһ Тәгалә бөтен галәмнең патшасы, ул бер әйберне бул дисә була. Аллаһ Тәгалә сиңа әйтә, син намазга, Пәйгамбәрбез әйтте, кеше намазга басса, Аллаһ аның каршысында булыр диде. Аллаһ аның каршысында булыр диде. Пәйгамбәрбез теге Яхья алейхиссалам шулай халыкны җыеп, Аллаһ Тәгалә аңлар 5 әйбер сөйләргә куша. Шуның берсе, намазга бассалар, йөзләрен бормасыннар дип әйтә. Йөз бору дәсә дигән сүз, күңелләре белән читләшмәсеннәр. Әгәр дә кеше читләшә икән, Аллаһ Тәгалә аннан Аллаһ пәрдәне төшерер дип килә. Ягъни Аллаһ синең каршыда җәмәгать, безнең каршыбызда. Ягъни Аллаһ ярата, кайчан без аның каршына басабыз. Намаз. Инде бу беренче фарызны әйттек. Бу көн сайын Аллаһ Тәгалә илемтә. Ягъни беренче адымны башлыйсың килсә, җомга намазыннан башла. Ләкин кай вакытта җомга намазы дип әйтәбез дә, җомга вакыты җиткәч, бу кешенең 100 төрле эше барлыкка килә. Менә монда да барга кирәк, тегендә дә барга кирәк, кемдер шалтырата, әйдә кил әле монда дип, үзен юк, туктап торыгыз әле, мин җомгага барам әле дип бара икән, Аллаһ ярдәм итә. Бер абзый сөйли. Шулай итеп аны берәү вагазли, әйдә мәчеткә дип. Шуннан соң тәвәккәлләп чыгып китә, минем эшләмәгән эшләрем күп иде дип әйтә. Ул зур оешманың җитәкчесе. Чыгып киттем ди, җомгага киттек ди, шул теге чакырган кеше белән инде. Җомга укыдык ди, сөйләшеп утырып, озак соң алып кайттым ди. Кайтсам ди, бөтен эшем эшләнгән икән ди. Акча да күчкән ди. Аллаһ Тәгалә җайлаган дип әйтә. Менә мин тырыштым ди, теге бөтенесен үзе эшләмәкче була. Әгәр дә син Аллаһ юлына бассаң, Аллаһ Тәгалә сиңа эшеңне үзе җиңеләйтә. Чөнки Пәйгамбәрбезнең сүзе шундый. Пәйгамбәрбез әйтте, әгәр дә кешенең максаты ахират булса, ягъни динен кайгыртса, ахираты өчен, Аллаһ Тәгалә аның дөньясын кайгырта ди. Әгәр дә дөнья белән генә мәшгуль булса,
Аллаһ ихтибар да әйтми, дөньяның кайсы җирендә ул халак була дип әйтә. Шуңа күрә, менә үзегез аны дин тоткан кеше сез аны 100 мисал китерерсез дә тормышыгызда. Кайчан сез Аллаһ ризалыгы өчен хәтта бер кеше шулай мәчеткә килде, мине интервью алды да инде. Азан вакыты җитте, 5 минут калды намазга. Мин ашагам ди, ниндидер зур җитәкче белән очрашырга кирәк ди. Мен әйтәм, намаз укып китегез инде. Азан булды. Азан була. Ярар алайса дип, фарзыңны укыйм да китәм дип. Азан әйттеләр, намазын укыды, китеп барды. Икенче көнне әйтә, карады, әйбәт булды әле бу ди. Җитәкчедә соң калды ди, икебез ди ишек төбенә очраштык ди. Теге кирип торасы булмады. Аллаһ Таала шулай җайлады дип әйтә. Ягъни, әгәр дәген без үзебезнең бурычыбызны үтәсәк, Аллаһ Таала безгә ярдәм итә. Шуңа күрә намаз ул бик зур байлык җәмәгать. Намаз бик зур байлык. Аның өчен башка диннәр кызыгалар. Башка диннәр кызыгалар. Күрәләр мусламаннар диннәрен гыйбадәттә үткәргәннәрен. Менә мин үзем бер христианнар сайтыннан укып утырдым. Мусламаннар турында яза. Соклангыч дип әйтә аларның ниләре. Алар дип әйтә, аларның дип башланы ди азан ди. Мәсәлән, кая 21-нче кояш чыга торган җирдән башланса, 4 минут саен ди азан әйтелеп килә. Анда кая Америкага җиткәнче. Һәм мәчетләрдә кешеләр намаз укыйлар ди. Бер намаз бетә, икенче намаз. Ягъни соклангыч дип әйтәләр. Без аңламыйбыз аның кадерен, башка кешеләр сокланалар. Сокланалар шул менә мәсәлән суыкта берәү намазлыгын җәйгән, машинасы янында туктаган намазын укый. Сокланып карыйлар шуңгар. Чөнки ул Аллаһ каршында бурычын үти. Безгә Аллаһ Таала безгә менә җылы мәчетләр бирде. Җылы өйләребез, әлхәмдүлилләh дөньяларыбыз имин, тыныч. Аллаһ Субханаһу ва Тааляның зур нигъмәте, әгәр дәген без шушы нигъмәткә шөкр итмәсәк, куркыныч була. Шөкр итү Аллаһ безгә кушты. Анишкурли вали валидейк. Шөкр ит Аллаһка һәм әтиәнingә дип әйтте. Һәм галимнәр әйттеләр, намаз ул шөкрнең бер ние. Гамәле, ягъни без 5 тапкыр Аллаһка шөкр итәбез, намаз укыйбыз. Ягъни Аллаһ белән илемтә дәген, шул вакытта шөкр дәген. Шуңа күрә кем әле 5 вакыт намазга басып җитмәгән булса, уйласын. Нәрсә тыя мине? Менә күрше фулан намаз укый. Мин ник укымыйм? Ул да бит кыямәт көнендә киләчәк. Мин дә киләчәкмен. Минем бабамның аталары намаз укыган. Алар да бит киләчәк. Алар әле иссе урак өстендә ураза тотканнар. Мин ураза тота алмыйм. Ягъни үзебезне чагыштырыйк. Алар да киләчәкләр кыямәт көнендә, без дә киләчәкбез. Һәм әйткәнемчә, Аллаһ тигез кылмый. Аллаһ Таала каршында һәрбер изгелек үлчәнгән. Аларның да изгелек гамәлләре тулган безнекедәген. Шуңа күрә без дә киләчәкбез. Шуңа күрә җәмәгать уйланырга кирәк. Бу теге гафил булып яшәргә ярамый. Шуңа күрә Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи ва сәллям әйтте: "Әл-кайис мен дана нафсаху ва хамила лима бa'да al-maut. Вал-хаҗизу тәмәннә галә Аллаһи al-амани" дип килә. Акыллы кеше ди. Кем үзен нәфсен тәртипкә салып, ягъни нәфескә ияреп яшәргә рәхәт ул. Намаз укыйсы килмәй, тәмне ашыйсы килә, озак йоклыйсы килә, буны эшлисе килми, алай дип ятып була. Әмма дә ләкин без алай эшлибезме соң үзебезнең дөнья кирәклегендә? Балаларны сәгать 7-гә мәктәпкә затырга кирәк, берәр әни йоклап ятамы соң? Ишен хәзер дисе бар, ятамы соң? Ише дигәндә сикереп торалар, әзерлиләр. Баланы мәктәпкә затасы булса, ой соңга калган дип борчылалар. Намаз калса, намаз укымаса, ихтибар итмиләр. Ягъни без дөнья эшләребездә ихтибарлыбыз. Кайсыбызның эшкә бармыйча гына акча алып ятасы килә. Ягъни ятасы киләдер, әмма дә ләкин беребездән бит бармыйча калмыйбыз. Сәгать ничәгә уже эшкә барып җитәбез.
ishimizni ishlaymiz, kech bilan qaytamiz. Narsa uchun? Chunki xizmat haqi to'lana, ishlaganga to'lana, ishlamaganga tugil. Payg'ambarimiz aytdi, g'ajiz kishi deydi, zaif kishi deydi. Bo'sh xiyol bilan yashay. Yara bo'lar hali. Mana qaysi kishi bo'sh xiyol bilan yashay, ishga bormishi. Yarar to'larlar hali. Kolxozga bir kun bormadin, 2 kun bormadin, traktorda chiqmadin, yoki yonda tog'i ishga chiqmadin, narsa deb aytadilar senga. Ana g'arizangizda bor kit. Agar ishlamasan boshqa kishini topamiz. Ya'ni ishlamishigina bu dunyoda xizmat haqi olib bo'lmay, dunyo oxiratning misoli. Dunyo oxiratning misoli. Bu dunyoda barmoq so'zmishi, suqmishi. Masjid eshigin ochib kirmishi. Boshimizni sajdaga qo'yib namoz o'qimishi. Jannatga kirgan o'laymizmi? Shulay yengilgina jannatga kirgan o'laymizmi? Olay bo'lmay. Turli bo'sh xiyol bilan yasharga yaramay. Alloh taolo qarshisida butun narsa o'lchalgan. Shunga ko'ra qo'y bir kishi aytirgan mumkin, "Men bit yaxshilik qilaman. Mening ko'nglim shista. Mening gunohim yo'q." Barbit shunday kishilar aytadigan. Aytirgan mumkinlar. Lekin yaxshilik narsa ol. Buzuqlik narsa ol. Biz qo'y birsin o'g'na bitiramiz, lekin qo'y birsin o'g'na bitirmaymiz. Borimizda o'g'naymiz. Atiyaniga izgilik qiluv ul big zo'r yaxshilik. Ko'rshilar bilan totuv bo'luv, ko'rshiga izgilik qiluv ul big zo'r yaxshilik. Ya'ni o'nglaymiz ulay birlarni. Onu dinimizda da shulay. Dinimizda shulay qo'sha. Atiyaniga eng zo'r qadr hurmat ko'rsatilgan qo'sha. Tug'anlarim bilan eng yaxshi munosabatda bo'lirga qo'sha. Ko'rshilarim bilan eng yaxshi munosabatda bo'lirga qo'sha. Dinimiz shulay qo'sha. Amma lakin Alloh qarshimda dag'i boshqa burishlar bor. 5 vaqt namoz o'ldag'in Allohning burishi. Ramazon oyida roza tutup o'ldag'in Allohning burishi jamoat. Mana bu amallarni biz o'nglab bitirmaymiz. Avval Alloh taolaning amri. Chunki men olda söyledim bit Qur'onga shonu turunda. Qur'onga shonamiz ekan, biz ularni dag'in qabul etirga tegishliyiz. Agar da qabul etmasak, biz dinimizning bir jirini o'taymiz, bir jirini o'tamagan bo'lamiz. Alloh taolo aytadi: "Udkhulu fis-silmi kaffa." Islom dinini komil ravishda qabul etib oling'iz deydi. Shunga ko'ra biz aytamiz, iymon keltiruvchi iymon mujmal iymon shartida keladi. "Va qabiltu jami'u ahkamihi" deb keladi. Amantu billahi kama huwa bi asma'ihi wa sifatihi wa qabiltu jami'u ahkamihi. Men Alloh taolaga ishondim, bütün ism sifatlari bilan ham bütün hukmlarini qabul etib oldim. Ya'ni eng birinchi qabul etib olu. 5 vaqt namozni farz ekanini tanuv, Ramazon oyida ro'zasin farz ekanini tanuv, zakat bular butunisini tanirga tegishlibiz. Annari shularni o'targa tirishlar kerak. Jamoat. Agar degin biz shularni o'taymiz ekan, qo'y bir kishi aytirgan mumkin, namoz o'qisam bir ish qola. Nishigin ishni qoldirib namoz o'qib bo'la. Men sizga misol keltirdim. Yo'q, ish qolmay. Lekin ish namozni qoldira. Namoz ishni qoldirmay. Kirisincha Alloh taolo barakatini beradi. Men bilan shunday kishilarni namoz vaqti jita ozon aytalar. Endi uning qodoq bilan ishlasa, qodog'i kakraya boshlaydi. Yoki narsa xatarlisizdir bitini kombaynda ishlaganda jumoni iska olu degan narsa. Jumga kun bo'lsa, soat 12 to'lganda kombaynlar to'xtaylar yig'adatda. Chunki bizning yoqlarda shoy xatarlimayman men. Jumga vaqtida ishlasan, обязательно narsadir. Yavani baravani narsa kirib, nita botlashaq, ya narsa bo'lar. Odatda jumani iska olalar edi. Jumga o'qimasalar o'qimaylar edi. Lekin jumga vaqtida ishdan to'xtab turalar edi. Hozir onday vaqt tugil. Masjidlarimiz ochildi. Masjidlarimiz jumgaga chaqirib tura. Alloh taolaga Alloh chaqira o'zini. Ya'ni Qur'onda Alloh taolo aytadi: "Nasulloha fanasiyahum" deydi.
Алар Аллаһ Тәгаләне оныттылар, мин дә аларны оныттым, калдырдым дип әйтә. Ничек итеп без Аллаһны онытабыз, җәмәгать? Менә намаз сайын мәзин нәрсә дип әйтә? Аллаһу акбар дип әйткәч, иман калимасын әйткәч, хайя галас-салах, хайя галал-фалах дип әйтә. Ашыгыгыз намазга, ашыгыгыз бәхетле булырга. Ашыгыгыз бәхетле булырга дип чакыра. Ягъни Аллаһ Тәгалә безне чакыра намаз укып бәхетле булырга. Аллаһка гыйбадат кылып бәхетле булырга чакыра. Җомга көнне нәкъ шулай ук. Аллаһ Тәгалә әйтә: "Я юхаллазина аману, иза нудия лис-салати мин яумил җумгати фас'ау иля зикриллахи ва зарул бай'a. Заликум хайру лакум ин кунтум та'ламун." Иман китерүче бәндәләр безгә әйтә: Аллаһка ышанган кешеләр, иман китерүче бәндәләр, әгәр дәген җомга көнне азан әйтелеп, намазга чакырсалар, ягъни җомга намазына чакырсалар, эшләрегезне калдырып, ашыгып килегез, Аллаһны искә алырга дип әйтә. Ашыгып килегез ди. Һәм әйтә: әгәр дә сез шулай эшләсәгез, ул сезнең өчен хәерлерәк. Ул сезнең өчен хәерлерәк ди. Ин кунтум та'ламун, әгәр дә сез белсәгез дип әйтә, ләкин без белмибез, җәмәгать. Җомга көнне җомгага килү ул безнең өчен хәерлерәк. Ләкин Аллаһ Тәгалә эшләмәгез дип әйтмәй. Фәиза кудиятис-салату фанташиру фил-арди вабтагу мин фадлиллаһ. Әгәр дә намаз бетсә ди, таралышыгыз ди. Таралышыгыз эшләрегезгә ди. Аллаһтан ризык кәсеп итегез ди, кәсеп алыгыз дип әйтә. Эшләгез ди. Ләкин шушы вакытта туктап намаз укыгыз. Ни өчен? Чөнки җомгада вагаз сөйләнелә. Җомгада гыйлем бирелә. Шуны тыңлыйлар кешеләр. Гыйлем белән нурланалар. Яңадан изге гамәл кылырга күңелләре, рухлары үсеп китә. Ул безнең өчен кирәк, җәмәгать. Безнең өчен кирәк. Шуңа күрә, менә динебез шушыңар бәйле, җәмәгать. Аннары инде Рамазан айында ураза тоту дисеңме? Ягъни без аның хикмәте бик зур. Аллаһ Тәгалә бер ай безне тәрбияли, нәфсебез белән көрәшергә өйрәтә. Чөнки нәфес бар. Нәфес ялкаулыкны ярата. Нәфес тәмле ризыкны ярата. Нәфес яратаган әйберләр күп. Ләкин Аллаһ ризалыгы өчен таң атканнан алып, кояш баеганча хәтлек нәфес теләгән әйберләрне без тыелып торабыз. Ашаудан, эчүдән, җинси якынлыктан Аллаһ тыйган әйберләрдән тыелабыз. Шушы вакыт эчендә шулайтыр без тәрбиялибез үзебезне. Аллаһ ризалыгы өчен ураза тотабыз, һәм бу безнең өчен хәерле. Чөнки Аллаһ әйтә: "Ләгаллакум таттакун" дип тәмамлый ураза аятын. Сез тақва булырсыз дип әйтә. Тақвалыкка ирешерсез ди. Ягъни Аллаһтан куркучан, тыйганнардан тыелучан сыйфатка ирешерсез дип Аллаһ Тәгалә хикмәтен әйтә. Шуңа күрә Рамазан аенда ураза ул бик зур нигъмәт. Закат түләү. Ягъни бу дөньяда Аллаһ Тәгалә кайбер кешене ярлы итте, кайбер кешене бай итте. Байлар закатларын түләп, мохтаҗларга ярдәм итәргә тиешләр. Бу Аллаһның фаразы. Аллаһ Тәгалә аны фараз итте. Шулай ук хаҗ кылу. Гомердә бер тапкыр хаҗ кылу. Ягъни уйлап карагыз сез. Менә хаҗда булган кеше күрә, Арафатта бер үзәнлектә 3 миллион халык, бөтенесе дә бер киемнән, ялан баш, 2 кат ихрам белән. Ягъни нинди хәл? Бу нәрсәне аңлата? Аллаһ Тәгалә әйтә: "Кешеләр белегез, мин сезне кыямәт көнендә мәхшәр мәйданында җыячакмын. Мәхшәр мәйданында бөтенегез дә Аллаһ каршында басып торачаксыз." Хәтта пәйгамбәр үзе әйтте: "Ялан тәпи, яланыз, ирләр сөннәткә утыртмаган хәлдә булачаклар" диде. Гайша анабыз әйтте: "Я Расулулла, нигәндә бер-берсенә карамаслармы?" дигәч, анда аның турында уйларлык булмас дип әйтте. Ягъни дәһшәтле куркыныч булачак. Кешеләр үзләренең тирләрендә батачаклар.
Аллаһ каршында басып тору. Менә шушы вакытта тоткан уразалар ярдәм итәчәк. Басып торган намазларыбыз ярдәм итәчәк. Менә шушы вакытта алар ярдәмгә киләчәкләр җәмәгать. Кайберләре шәүлә булачак. Ягъни аны турында пәйгамбәребезнең хадисләре бар. Кем бу әйбергә шанмый икән? Шанмый, яши, шанмый. Кемдер, мәсәлән, инкар итеп яши икән, мисал өчен, телефон белән сөйләшеп булмый, белән дип яши икән, яши бит. Яши, тормышы үтә, телефоннан бер кашында сөйләшкәне юк. Кемдер куллана һәм яши, тоже шулай яши. Шуңа күрә яшәп була, әмма дә ләкин ахирәттә инде мәсәлән бит Аллаһ Тәгалә Коръәндә әйтә, Вакыйга сүрәсенең ахырында, әгәр дә үлем җитсә дип әйтә. Сез карап торасыз ди үлгән кешегә. Ярдәм итә аласызмы ди? Менә ярдәм итеп карагыз. Аллаһ Тәгалә әйтә, әгәр дә сез шундый булсагыз, фадрау ган анфусикумул маут ин кунтум садиқин ди. Әгәр дә шундый мин бөтен нәрсәне булдырам дип йөрсән, үзеңне үлемнән алып кара дип әйтә. Син бөтен нәрсәне эшли торган булгач, ник үләсен? Ник үләсен? Син бит инде үлмәскә тиешле бөтен нәрсәне эшли алгач. Кемнеңдер йөрәген 4 тапкыр алыштырганнар, барыбер үлеп китте. 100 тапкыр алыштыр, барыбер әҗәлен җиткәч үләсен. Аллаһ Тәгалә әйтә, әгәр дә сез шанмасагыз ди, үлемне чагыштырыгыз дип әйтә. Үлемне берәр кеше үлемнән кала аламы? Бер кеше дә кала алмый. Бер кеше дә кала алмый. Үлемдән кала алмаган шикелле. Җәннәт белән җәһәннәм дигән хак. Һәм галимнәр әйттеләр, үлемнән калып булмый, ләкин җәһәннәмгә кирми калып була. Җәһәннәмгә кирми калып була җәмәгать. Һәм аның юлын пәйгамбәрбез өйрәтте. فمن زحزح عن النار وأدخل الجنة فقد فاز. Кем дигән кем тырышып җәһәннәмгә кирми кала алса, һәм җәннәткә кирә алса, менә бу кеше бәхеткә иреште дип әйтте. Менә бу кеше бәхеткә иреште диде. وما الحياة الدنيا إلا متاع الغرور дип тәмамлый Аллаһ Тәгалә. Бу дөнья ул фақат вакытлыча куллану, алдана торган әйбер. Без шушы вакытлыча булган әйбергә алданабыз. Алданабыз бит җәмәгать. Алданабыз. Шуңа күрә, әгәр дә кеше сораса, нишлим соң? Бер вакытны Хасанул Басри янына бер кеше килә, 60 яшендә була. Ничә яшь дип сорый аннан? 60 ди. Син инде барып җитәргә күп калмаган икән дип әйтә. Инна лиллаһи ва инна илейһи раҗиғун ди. Без әйтәбез бит, инна лиллаһи ва инна илейһи раҗиғун, кеше үлгән ишетсәк шулай бит инде. Син аның мәгънәсен беләсеңме соң дип сорый. Без Аллаһтан Аллаһка кайтачакбыз. Аллаһка кайтачак булгач, әзерләдеңме соң җавапты? Менә без әйтәбез, инна лиллаһи ва инна илейһи раҗиғун, мәгънәсенә дә төшенмибез. Аның мәгънәсе Аллаһ Тәгалә әйтә, мин сезне бар иттем. Һәм сез миңа кире кайтачаксыз дип әйтә. Шунысы сорый, Аллаһка кире кайтасы булгач, аңар әзерләдеңме соң ди? Шунысы мин нишлим соң дип әйтә. Минем дип әйтә, әллә ни изгелегем юк ди. Мин нәрсә эшлим соң дигәч, менә хәзер дип әйтә, бас туры юлга. Кыл изгелек, дөрес итеп яшә, тырыш дөрес итеп яшәргә. Аллаһ үткәнен кичерер дип әйтә. Ягъни төзәлергә бер кашана соң түгел абыйлар, апалар, соң түгел. Дөрес юлга басырга бер кашана соң түгел. Соң түгел. Абу Бакырның әтисе улы яшьтә була, 80-ннән югары була. Мәккәне ачканда гына иман китерә. Пәйгамбәрбез янына аны насыл белән алып киләләр. Шуннан соң пәйгамбәр ул инде аппак чәчле була, аппак сакаллы була. Пәйгамбәрбез әйтә, Абу Бакыр, ник аны син алып килдең, үзем барыр идем аның янына ди. Юк дип әйтә, я Расулуллах, без аны син янга алып килдек, ул иман китерде дип әйтә.
Пәйгамбәрбез шатлана, һәм аңар теге әзрәк нинне үзгәрт дип әйтә инде. Акылны үзгәртергә куша. Кара төстән башка. Ягъни улы яшьтә дәген иман китерүчеләр булды. Улы яшьтә дәген. Һәм шуңа күрә тәүбә ишекләре ябылмаган җәмәгать. Тәүбә ишекләре ачык һәм Аллаһ Тәгалә безне тәүбә иткәнне ярата. Әгәр дәген без намазга басабыз икән, әгәр дәген без я Раббым гафу ит мине, я Раббым кичер мине, я Раббым минем хаталарым бик күпме генә булмасын. Пәйгамбәрбез әйтте, әгәр дәген Аллаһ Тәгалә әйтерди, ләү балагат зунубуху ханан ас-самак, күктәге болытларга хәтлек җитсә дә дип әйтә гөнаһлар. Әгәр дәген ул бер Аллаһка шанып, Аллаһка тиңдәшлек кылмыйчы килсә, мин аны гафу итәм ди Аллаһ Тәгалә. Ягъни Аллаһның рәхмәтеннән өмет үзмәскә кирәк. Нинди генә кайбер кеше әйтә бит, минем бит гөнаһларым бар, мин бит гөнаһларымны калдыра алмыйм. Юк. Тәүбәгә килергә кирәк. Намазга басырга кирәк. Әгәр дә намазга бассам, калган гөнаһлар үзләре төшеп кала башлый. Үзләре төшеп кала башлый. Иң мөһиме намазга басырга кирәк. Чөнки ул паклый, намаз ул кешене паклый. Башка гөнаһларны ул чистарта башлый. Шайтыр кеше чистарына. Пәйгамбәрбезнең шул хадисен китерәм дәген шуның белән тамамлардан Алла бирсәм. Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва саллям әйтте, Аллаһ Тәгалә шуны хәтлек шатлана дип әйтте. Әгәр дә кеше тәүбә итә икән, бик каты шатлана ди. Мисалы дип әйтте. Бер кеше шүлдә бара. Диясендә суы, ризыгы, ашавы бар. Бер җирдә туктый, диясеннән төшә, һәм диясе кача. Бөтен азыгы белән, суы белән диясе кача. Артыннан йөгереп карый, эзләп карый, юк. Тота алмый. Шуннан соң инде бу шүлдә ул юлны югалтсан, анда үлем. Мин теге шүлдә яшәгән кешеләрне күргәнем бар. Менә бензиннары бетә ди. Бер-берсенә карап шайтып үлгәннәр дип әйтә. Менә беренче ялмыйсың. Шүлдә калсаң үләсең. Инде ул үлем. Ягъни анда теге урмандан әйбер азыктаган табып булмый. Анда бер нәрсә юк. Бу кеше инде үләргә җыена. Үзенә бер җир таба, шунда утыра, ята. Үләргә җыенып, үлермен дип ятканда, диясе кире килә. Диясе кире килә. Һәм бу шатлыгыннан, я Раббым, син минем кулым, мин синең Раббым дип әйтә. Пәйгамбәрбез әйтә, шатлыгыннан телем бутады дип әйтә. Син минем Раббым, мин синең кулым дип әйтә сурына, ялгыш хаталанып әйтте шатлыгыннан ди. Чөнки бу Аллаһтан сораган бит инде бу кеше. Аллаһ Тәгалә диясен китергән. Һәм бу кеше шатланды, шуны хәтлек каты, чөнки исән калды. Пәйгамбәрбез әйтә, Аллаһ Тәгалә шуннан да катырак шатлана ди. Әгәр дәген без намазга бассак, җәмәгать, әгәр дәген без Аллаһ юлына бассак, Аллаһ Тәгалә шатланачак. Аллаһ Тәгалә безне җәһәннәмгә кертергә теләми. Безне җәһәннәмдә яндырырга теләми. Аллаһ Тәгалә әйтә, үзегезне саклагыз ди. Ку анфусакум ва ахликум нара вaqudha an-nas wal hijara. Үзегезне саклагыз җәһәннәмдән. Гаиләгезне саклагыз. Ул җәһәннәмдә бит кешеләр белән ут ташлар яначак дип әйтә. Ягъни Аллаһ та теләми аны. Ләкин без әгәр дәген гынах үзебез нәфсебезгә ияреп яшәсәк, Аллаһ турында уйламасак, намаз укымасак, үзебезне кайгыртмасак, без үзебезне дучар итәбез җәһәннәмгә. Шуңа күрә Аллаһ субханаху ва тааля барчаларыбызны сакласа иде, барчаларыбызны туры юлга басарга насыйп итсен. Аллаһ субханаху ва тааля төзәлергә насыйп итсен. Әлхәмдүлилләh, хәзер төзәлүгә мөмкинчелекләр бик күп җәмәгать. Әлхәмдүлилләh, Аллаһка шөкер. Динебезне өйрәнергә дәгән мөмкинчелекләр бик күп. Ягъни аудио булсын, видео язмалар булсын, китаплар булсын, гәҗитләр булсын. Әлхәмдүлилләh, динебезгә өйрәнергә мөмкинчелекләр бик күп. Фақат бездән тырышлык кирәк, һәм инде белгәннәребез белән гамәл кылырга, һәм шушы тырышлык юлында
adımımızны atlарга birinchi adım, ikkinchi adım шулай иттереп, Аллаһ Тәгаләгә якынайырга Аллаһ Субханаһу ва Тааля насыйп итсен.